Бірінші жыр илем турында ул, ұлы юлға дәшкән жырдыр ул. Йөрәк кадәр чәчәк бүреләре тирбәлешеп торган кырдыр ул. Икенче жыр әни турында ул. 10 мең еллык моңлы көйдер ул. Бу җиһанда җанны җылытучы бердән бер үй, изге өйдер ул. Bizning атаклы актёрыбыз, артистыбыз Юлдуз Акмаҗан хезмәтнең жыр дигән шигырен сезгә укыды. Генә түгел, бүген без сөйкле шагыйребезнең мемориаль тактасын, истәлек тактасын ачарга җыелдык. Менә ул шаган күз карашы еракка төбәлгән. Зөлфәт безнең татар халкының шуннан да сөйкле, күренекле шагыйре. Сез барыгыз да хәтерлисездер. Тел ачылгач әйтә алсаң әни дип, тел ачылгач әйтә алсаң әти дип, күзләреңә яшьләр тыгылмас, туган телең әле булмас. Соң минутта әйтә алсаң әни дип, соң минутта әйтә алсаң әти дип, күзләреңә яшьләр тыгылыр, туган телеңә шул булыр. Үзең күргән, үзең белгән, үзең аралашкан кешенең сурәте мемориаль такта булып йорт диварына беркетелә икән, ул ниндидер сәер хисләр кичерәсең. Ул инде Зөлфәт мәңгелеккә күчкән. Димәк, син дә аның белән бергә мәңгелекнең ниндидер бер өлешен хасил итәсең сыман тыела башлый. Безнең шәхесләребезне баклыйбыз, аларның мемориаль такталарын ачабыз. Бу инде безнең шәхесләребезне мәңгеләштерү, аларның иҗатын өйрәнү, аларның иҗатын барлау, буыннардан буыннарга тапшыру, ул безнең төп бурычыбыз дип саныйм. Benim için o şiiriyetinin sinonimi. Hem şunlukta nindire epitetar kullansan da büyük şagirde, büyük şahıslikte, Tatar tilinin en büyük masterlarından, solcularından bir şey etçekte Norşan'a oturdu. Kişi olarak da icatta olsun, ile olsun, o özünün yolun zor namusla öttü. O şahıs olarak, kişi olarak da zor kişi oldu. Ailesinde de balaların üstünde, boyların, kızların şın milli kişileriydi. Hem ondan bizden konularga мәңгілікте Tatarның büyük bir kişisi, şairi olarak kaldı. Hem şulay kalacak. Zülfat Malikov көп қырлы темалы шағир иде. Ул Татарстан халқының тарихына, мәдәниятенә, тел үсешенә үзенең иҗатында зур игътибар итте. Аны күбесе Хади Такташ традицияларын дәвам иткән шагыйрь дип атасалар да, аның үзенең үзенчәлеге бар иде. Аның шигъриятендә һәр вакыт фәлсәфи тисмир истәнлек итә иде. Зөлфат ул беренче татар опера либреттосының авторы. Ул Курчак театрына күп пьесалар язган. Аның шигыренә халыкта популяр булган бик күп җырлар иҗат иткән. Һәм ул үзенең иҗаты өчен бик зур исемнәргә лаек булды. Ул да булса ТССРның Муса Җәлил исемендәге премиясы лауреаты 1978 елның, 1992 елның Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе. Һәм инде 2000 елда безнең иң зур премия лауреаты Татарстан Республикасының Габдулла Тукай исемендәге лауреаты. Һәм әлбәттә безнең төп бурычыбыз җәмәгатьчелекнең, хөкүмәтнең шундый күренекле шәхесләренең исемнәрен мәңгелләштерү, безнең балаларга, яшь-үсмерләргә аларның иҗатын җиткерү. Zülfətni men şaxtı yaxşı bilən şair olarak, hürmətli kişi olarak da. Çünki 1961 yılında universitetə oxuğa kirgəç, biz onun bilan bir bölməyə eləkdik. Biz Tulay Turaqda onun bilan bir bölmədə yaşadık. O bölmədə yaşayanın qızıqlığı, onun
шул хат маҗаралы булу әле бүген дә истә, бүген көндә дә ул тумыштан ук шагыйрь булган. Билгеле аның укучылары, әдипләре дә инде, остазлары да бик көчле шагыйрьләр. Ул мәктәптә укыган вакытта Разив Каташаның укучысы булган. Шуңа күрә университетка килгәндә инде әзерлекле шагыйрь булып өлгергән, шагыйрь булып җитешкән иде. Мин аңа карап сыкката идем, сыклана идем. Берсе шигырьләрне, икенчесе үзенең кыяфәтенә. Ул хәтта сылу, төз гәүдәле әйтерсеңгә колхозчы гаиләсеннән түгел, бер дворяннар, аксыяклар рәсеменә чыккан шикелле иде. Мин аны кай вакытта байрамга да, байрамның фотосына да шата идем, сүрәтенә дә. Кай вакытта мин аны блогка да шата идем. Һәм ул иҗаты белән дә менә шулар дәрәҗәсендәге зур улуг шагыйрь иде. Biz onun bilan ömür boyu aralashib yashadik. Redaksiyada ishlaganda bo'lmalarimizdә bir qattayda yarashadi yerlik edi. Umuman Zulfat tatar poeziyasida, tatar shi'riyati adabiyotida eng ko'rinlikli o'rinlarni olgan shoir. Migrat tayinli sug'ishdan so'ng yo'llarda bizning shirda shoirlar ko'p bo'ldi, ammo lekin ular arasida Zulfatning o'rnida eng turdan deb aytadilar. Zulfat bik zo'r eruditsiyalı, dunyo adabiyatini, rus adabiyatini, o'zimizning klassik adabiyatini eskitgich yaxshi biladilar. Bir vaqtda u xalq jirlarini yarata edi. Tuttuq buna basqan turatımni 150 so'm berib sorarlar. Qo'ydagina yashasak da yaxshi bo'lib. Qaysi yildan deb sorarlar. Kim balası deb sorarlar. Qaysi yildan? Müslim ilinden, Müslim yağından. Babalarım bunda duğa bükten, ağaylarım derde ayırgan. Tağır tefetli korklar mine, ilim yağı bilen kıskarak, ilmi leksiyalar okudular. Professorlardan da ustarak. Zulfat abi benim ko'nglimda eskitgich zo'r o'rin olib turadi. Chunki birinchi shi'rlarimdan ko'nglimda shi'riyatimni berib olgan kishi ham birinchi kitobimni asosida yozgan kishi. Biz Zulfat abining shi'riyatida tarbiyalangan, onun shi'riyatida o'sgan bo'lib, ham Zulfat degan shoirning ana hechsiz o'zining zo'r bir dunyosi bor tatar adabiyatida, tatar shi'riyatida qabatlanmas. Onun bizning maktabi var Zulfat abining. Hamda biz shunda аңар башланган, аңарга истәлек тактасы ачыла. Шундый bu yurtda, менә biz bu yurtны элек-электән Zulfat йорты дип йөртәбез чөнки biz яшьлектә бу килеп йөрдек, күреп йөрдек. Zulfat abining монда бик күп шигырьләре туды. Истәлек тактасында күпкән тиеш иде инде. Һәм инде без аны тагын монда бик күп шәхесләр яшәгән, ләкин ничектер безнең күңелебезгә Zulfat йорты дип киреп калган. Һәм менә аның иҗаты безнең татар шигъриятендә әле тагында үзенең бәясен алыр. Ул бәяләнгән иҗат, ләкин әле аны өйрәнеп бетерергә кирәк. Әйтерсең дә Zulfat үзе әйләнеп кайткан кебек. Аның дусларының бу эш мугасыгын әле. Менә кызык бу. Кешене шул кадәр теге дуслары күп булыр икән. Гадәттә иҗат кешенең дошманы күрә куя. Ләкин Zulfatның берни дошманы юк иде. Талантлы кеше шундый булырга тиеш ул. Һәм бер хикмәт, мен бит аның белән 12 ел Шаянда эшләдем бергә. Әйме Шаян журналында. Яшенче газетасында бергә эшләдек. Һәм бер заман Шаян журналында хәтердә калган безнең Симбика журналы белән Азат Хатын журналы белән Шаян бер этажда. Шуннан Азат Хатын журналы ремонт ясатты. Коридорда урта ишек ушаксаң Шаян жабыла. Хәзер Митимир Шәрифне чакырганнар, президентыбызны кунакка, әйме Симбика журналында, әни Азат Хатынга килә, әкрен генә карап, яйбат ремонт булган ди. Теге түрдәге ишекне ачып җибәрү булды. Шаян журналының беренче ишегендә Zulfat утыра. Митимир Шәриф бөтен нәрсәне туда Zulfatны чаклап алып, син менә бу Zulfat шул бүлмәдә утырасың. Миңа шул горурлык булды. Шул Zulfat белән янәшә эшләүемне. Менә ул зур мәктәп Zulfat исеме. Aziz milletvekillerim, sizde yok. Bizning işimizde mında şunday matır sözler aytildi Zulfat hakkında. Onlarını qavatlab turup kerak deb sanamıyorum. Artist olarak şunu aytasım kile. Mine koy vakitte şairning kıyafeti, işki ruhu şiir bilen tengel kile. Zulfat çıkıp bastı mı? Ana şul şeşi bilen ekringine başladı teksini. Şunda tınlap durasın. Mine nindi bitul. Artist dip
suyunib, g'ururlanib turasın. Нәрсе айтмақшы боламын, Құдай Тағалаңа барысын да берген еді. Мына қай уақытта талантты кішіге Құдай Тағала барысын да бере. Һәм сен аптырап қаласың. Нишләп бұл кішіге шулай бүтін істе жиылған деп. Мына шуңа күрә Зөлфәтнең аны яратмасқа хатын қызларының мөмкин түгел иде. Чөнки аны яратмый мөмкин түгел. Менә табигать өчен күреп торганга аны саклысы килә, сөйләшәсе килә. Инде артистлар шуны әйтәсен килә. Шиллерның урысчасы разбойники, татарчасы юлбасарлар. Бу моны безнең театрга бирде куярга. Мин әйтәм, ничек бу тәрҗемә иттем икән Шиллерны дип аптырап торам икән инде. Укый башлагач җәмәгать. Менә талантлы кешегә шунда күренеп тора. Подстрочный перевод түгел, шигъри перевод. Һәм шигъри переводның рус тәрҗемәсенә шул хәтле тәңгәл тирән килә. Менә безнең кеше язган дип аптырыйсың. Шуңа күрә аның эшләгән әйберләрендә уйнау артистның фикри һәм эстетик юнәлешен үзгәртә. Ягъни шигъри сөйләмне чит халыкныкын үзеңнеке итеп кабул итәсең. Сүземне шуның белән тәмамлыйм. Әлбәттә бүген сезнең монда килүегез минем күңелемә, минем йөрәгемә нинди рәхмәт әйтсәм дә аз булыр. Барыгызга да шундый зур рәхмәт. Шагыйрь буларак та, шәхес буларак та bütün yaşlar için örnek yaş o vakitte bizde yaş şairler bulur gerekiyor. Örnek buldu. Umumen turmuşlar şul kadar işkirsiz hem özüne göre bir katlırak kişiydi indi. Bir vakitte de üske taban ürmelemedi. Hem mine şunun bilen özlük ömürlerde onu ihtiram yağlayan şahıs. Şair olarak da eli aşılıp gitmegen diye buyurayım ben. Eli ona iğrenesi de iğrenesi. Ona göre mine bu tahta şuşu niye köprü bulup yol açsın diyen dileğim. Allah'a şükür bizden buğunga bir zor şahıslar bilen aralışıp kalırga tur keldi. Hasan Tufanlar bilen, onun şakirtleri Zülfet abi, müderris sağlamlar bilen aralışıp kaldık Sivat Tekimler bilen. Min xan tugel, min Zülfet deb yazdı Zülfet abi. Buna şuşunda oğanın indi şiirinden çıkıp deytəlab zor. Ul xanlar yeneşesinde tururluk isim Zülfet. 2022 yılının 24 mayı Zülfet günü deyip halk көңілінде saqlanıp kalır. Çünkü mine şunday motor etip bu tantanada etiga bağışlap memorial taxta açabız.